Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Сәлам дуслар, сезнең белән күрешмәгәнгә әле бер атна гына узса да, минем сезнең өчен шундый күп яңалыклар, кызыклы чаралар, безнең хәбәрчеләрдән репортажлар. Әйдәгез вакытны озакка сузмыйча башлыйк. Мин Зөлфия, бу Яшьләр тукталышы. Салкын көз сезгә начар кәеф бүләк итә икән, алдагы сюжетны карагыз. Хәбәрчебез Наилә бераз шаяртып алырга булган. Ул ШТК уенына барып кайтты. Ләкин гади генә ШТК уены түгел, ә Әйдә шаярт лигасының финалы. Радель, бер анекдот сөйлим, ишетәсең киләме? Ике кырмыска утыра дияме? Рейсларда. Берсе әйтә, китеп тор әле. Кызык әйме? Эй, аңламыйсың син бер нәрсә дә юморда. Әйдә, шаяртка барабыз. Алар инде юмор остазлары. Әйдәгез, иң башта үзебез белән таныштырып үтәйек. Ул Денис. Денис бездә бик нык чувствительный, малшай итеп, пс-пс-пс дип эсәй сатыра башлаган күрәк тә сорала китә. Егетләр, кыз, хәлләрегез ничек һәм сезнең төркемегез ничек атала? Без Эремчек КВН командасы, Балтач районыннан, безнең хәлләр әйбәт. Сез бигрәк эмоциональный карамыйм. Бигрәк тә. Син егетләр арасында ничек, әйбәтме? Комфортно, меня не обижают, миңа рәхәт. Рәхәтме әллә? Ие. Миңа кызлар белән общаться, егетләр белән общаться рәхәтрәк дип уйлыйм. Шундый егетләр арасында минем дә шундый команда буласым килә иде. Дуслар, сезнең командагыз ничек атала? Мөслим кырмыскасы. Мөслим кырмыскасы! Сезнең нинди фишка, нишләп сез моңа килдегез? Малярлармы? Без кырмыска, кырмыскалы эшлибез, шуңа шундый киемдә. Электр кия аласызмы? Юк, безнең кызлар итектә җитәрлек. Менә малай булса салай. Әйе, алабыз, алабыз. Кызлар, сәлам, шундый матур. Сезнең нинди төркем ничек атала? Алсу! Менә сез бөтенегез дә горошта сезнең шундый фишкамы? Фишка дип түгел инде, но хатын-кызга һаман нәрсәләр җитми. Кызлар монда менә теге төп геройлар шулаймы? Сез теге матур бизәкләп торасызмы? Юк, әлбәттә. Сезнең нинди рольләр? Мин бизәк. Мин җүләр. Мин җырлыйм. Мин гел сөйлим. Все аңлашылды? Командаларны мәртәбәле жюри әгъзалары хөкем итте. Алардан Фәридә Якуповна, Айваз Садыров, Илназ Сафиуллин, Булат Бәйрәмов һәм Алмаз Хәмзин иделәр. Командалар арасында өлкәннәр дә бар иде. Сезнең төркем ничек атала? Авыл кабартмалары. Әйе, чөнки үзебез дә кабартмага ошаган. Һәм авылда үзегез беләсез инде, әбиләр кабартыбрак сөйләшергә яраталар бит. Шуңа күрә авыл кабартмалары дип исем бирдем. Сезнең теге WhatsAppта, Telegramда, шундый Instagramда утырасыз бармы? Бар, hey people! WhatsApp! Telegram! Hey! Hey диләр! Юк, юк. Әле болар яшьләрдән дә арттыралар. Сезнең фишкалар Кирәк икән рофлим, кирәк икән троллим, кирәк икән друг с ним. А, бу әбиләр белән машина. Hey people! Hey! WhatsApp! Telegram! Нәрсә сөйлисең син? Яшьләр белән шуны сөйлим. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Зәй районының иң заманча әбиләре. Узган уенда Айваз Садыров заманчалык җитми дигән иде. Без аны төзәттек. Төркемнәр КВНның берничә терминнарын аңлатып күрсәттеләр. Каратыш нәрсә ул? Каратыш ул гүзәл. Бездә гүзәл була димәк, әйеме? Отбивка нәрсә ул? Отбивка ул менә кайдан мин авызымда ябам, суырып китә. Сода нәрсә ул? Ә, соңыннан теге акыллысы әйтәсез. Соңыннан үзебезнең командабызны тагын да көчлерәйтеп куярга, көчлерәйтеп куя торган сүз. Беләсеңме, белдеңме? Ә, белдем инде. Кызларың белә бит, белмисең. Мин белдем. Ә, белдек инде, все. Кызларның монда теге башлаймы, егетләр? Ә инде бей. Без КВН өйрәнәбез, конечно. Ул безнең КВНның башы һәм бөер ташы. Әйе. Кызлар, ә сез теге приложение матур елмая торган. Сез баганалар бу команда. Юк, юк. Багана түгел. Безнең алда Мөслим, ә калганы черт с ним! Юрий Гагарин исемендәге кубок өчен көрәш баруына карамастан, Ак Барс уенчылары мәрхәмәтлек өчен урын тапкан. Нинди яхшы гамәл эшләгәннәрен алдагы репортажда карап китик. Хоккей һәркемгә дип аталган мәрхәмәтлек матчы Казанда инде өченче тапкыр үткәрелә. Аның төп максаты җәмгыятькә мөмкинлекләре чикләнгән балаларның проблемаларын күрсәтү. Ә балаларның үзләре өчен бу бозга чыгып, гомер буена истә калырлык хатирәләр җыю. Без бу матчта икенче тапкыр катнашабыз. Ике, узган ел катнашкан идек. Узган ел без кызым Әнисә белән 9 яшь аңа, Александр Бурмистров белән уйнаган идек. Бу юлы Данис Зарипов белән уйныйбыз, Алла бирсә. Шул хәтле көтеп алдык инде бу матчны. Безнең инвалид балалар белән бик чыга алган юк. Спорт төрләре безгә, күп спорт төрләре безгә недоступен, бик йөри алмыйбыз, күп спорт төрләре белән шөгыльләнә алмыйбыз. Шуңа күрә бу матчка чакыргач, шатлана-шатлана килдек һәм көтеп алдык бу көнне. Күптән билгеле иде инде. Я в том году первый раз, когда была, шайбу с первой... Попытки забить. Да, сам первая шайбу закинула. Уен вакытында һәр баланың үз остазы бар иде. Бу төнге хоккей лигасының уенчылары. Ә уен башланыр алдыннан һәр пар чын хоккейчылар кебек бозга үз исемнәре астында чыктылар. Татарстан Республикасы һәм Рәсәй Федерациясе гимннары уйнавы, Татарстан Республикасы спорт министры Владимир Леонов котлавыннан соң уен башланып китте. Метеор һәм Вымпел командалары арасындагы уен кызганнан кыза барды. Хоккейчылар матч буена трибуналардан күзләрен алмады, чөнки аларның иң кадерле җанатарлары, аларның әти-әниләре көч биреп торды. Нам тоже очень здорово, когда смотришь на ребенка, который вот он радуется каждому вот этому моменту и то есть умеет радоваться жизни, где-то нам даже урок дает, преподает это. Тәҗрибәле хоккейчының сүзләре белән мин дә килешер идем. Чыннан да, балаларның күзләре янып тора һәм алар һәр мизгелгә куанып яшиләр. Әле кайчан гына бозга чыгу алар өчен хыял гына булса, бу чынбарлыкка әверелү алар өчен зур бәйрәм булды. Илһам Лайф сәхифәсенә дә вакыт килеп җитте. Гадәттәгечә без сезне яшь җырчылар белән таныштырабыз, ә менә бүген безнең хәбәрчебез Гөлназ сезнең белән һәм безнең кунагыбыз белән биеп алырга булган. Әйдәгез карап китик. Җырлый белмим, ләкин минем күңелемдә гел бию. Әйе, чыннан да аның күңелендә дә, тормышында да һәрвакытта бию. Без бүген биюче һәм хореограф Альбина Фәтхи белән кунакта. Синең менә иртән биюдән башлана һәм көне буе шушы дулкында кайныйсың. Туйдырмыймы сине бию? Миңа бу сорауны һәр икенче кеше бирәдер инде, мөгаен. Юк, туймыйм, чөнки бу минем кечкенәдән булган хыялым, кечкенәдән бирле инде минем күңелемдә үземнең биюче булачагымны белә идем, үземнең ниндидер бию студиясе буласын белә идем. Шуңа күрә кечкенәдән үземә шушы бию турындагы уйларны сеңдереп, алар миндә күңелемдә бар иде элек-электән сеңдереп үстем. Шуңа күрә бер генә көндә биюсез үземнең тормышымны күз алдына китерә алмыйм. Шуңа күрә юк, туймыйм. Миңа ул ниндидер рәхәтлек кенә бирә. Синең хореограф булуыңны да бик әйбәт беләм. Номерларны ничек уйлап табасың? Төрле вакытта һәм төрлечә була бу хәл. Мәсәлән, машинада барганда ниндидер бер радиодан музыка ишетергә мөмкинмен. Шушы музыканы ишетүгә минем инде күз алдыма шунда ук ниндидер бию хәрәкәтләре, ниндидер бию рәсемнәре, образлары килеп баса һәм ничектер шулай иттереп туырга мөмкин. Һәм инде кайвакыт махсус музыканы бирәләр һәм шуңа шушы музыкага бию куярга кушалар. Андый вакытта инде залга керәм, Үзем генә керәм залга, музыканы куям һәм үземнең ничек биисе килә, шулай биим. Әкренгә шушы хәрәкәтләрне истә калдырып, ниндидер яңа күнегүләр, яңа хәрәкәтләр уйлап чыгарып, бию уйлап чыгарам инде. Ничектер шулай барлыкка килә. Аннары инде ничек мин коллективларыма бию куям, алар белән бергә-бергә эшли-эшли, шулай итеп ничектер Ниндидер бер бию барлыкка килә. Син күп кенә танылган кешеләрнең клипларында төшәсең, хәтта Рәсәйдәге җырчыларның аккаунтларында да күргән бар сине. Интернет аша танылдым дип әйтә аласыңмы? Безнең инде хәзер Инстаграм дигән социаль челтәр бөтен дөньяны басып алды. Әлбәттә инде бу минем үсешем өчен бик зур плюс дип саныйм. Чынлап та без Рәсәйнең Black Star страницасында без барлыкка килдек. Чөнки без анда Клава Кока дигән җырчы бар. Ул җырчы үзенең бер җырына бию төшерергә челлендж җибәрде бөтен Рәсәй буйлап. Без монда катнашырга булдык, җиңербез дип һич кенә дә уйламаган идек. Һәм без анда беренче урын алдык. Безгә Black Starдан шундый свитшотлар җибәрделәр. Аннары без Полина Гагарина дигән җырчы да, аның страницасында да мин бар. Ришат Хубатуллинның да шундый челленджы бар, анда да без катнаштык. Һәм күп кенә җырчыларның да клипларында без төшәбез. Әлбәттә, инде кешеләр бары күрә, сине белә башлыйлар дигәндәй. Шуңа күрә бу миңа булышты дип әйтә алам. Шундый көчле ритм белән синең гомумән шәхси тормышыңа вакытың каламы? Иң актуаль сорауларның берсе. Кала. Менә бу студияне күрәсезме? Бу бөтен студияне, минем җырчылар аккаунтларында алган беренче урыннарым, ул видеолар, барысы да минем егетемнең эшләре. Без берлектә шушындый бию мөхите, шундый бию юнәлешен бергәләп үстерәбез дип әйтәсем килә. Шуңа күрә без аның белән гел бергә, бергә эшлибез, бергә ял итәбез. Шуңа күрә ул гел минем янымда. Нинди бию менә синең характерыңны күрсәтә? Үзеңнең берәр яраткан стилең бармы? Минем инде иң яраткан стилем ул дэнс-холл. Чөнки анда ниндидер экспрессия, ниндидер прям, ниндидер менә хәрәкәтләрдә характерны күрсәтеп була. Һәм инде күңел халәтенә дә бәйле. Мәсәлән, мин үземнең студияма килеп, кайбер көнне музыка кушып контент та бирергә мөмкинмен, кайбер көнне вок та бирергә мөмкинмен, күңел халәтемә бәйләнеп. Шуңа күрә теге бөтен стильләр, стильләрне дә үзләштерергә тырышам. Бөтен стильләрдә дә үземдә, үземә ниндидер бер уңайлы урын табам дип әйтәсе килә. Син бии башлар алдыннан нинди дә булса хәрәкәтләр, күнегүләр ясыйсыңмы? Әлбәттә, һәр бию алдыннан без җылынырга тиешбез. Җылынмасак, безнең гәүдәбезгә бик үк рәхәт булмаячак чөнки. Әйдәгез, сөйләп аңлатып торганчы, күрсәтик, бергәләп җылынып карыйбызмы? Әйдәгез. Иң башта инде без муен өлешеннән җылына башлыйбыз. Аннары инде җилкәләрне, кулларны җылытабыз. Аннары инде без синең белән билне җылытабыз. Әлбәттә инде аякларыбызны җылытырга кирәк. Булды, без синең белән җылындык. Әйдә, Гөлназ, биеп тә алыйкмы? Әйе, әйдәгез әле сез дә безнең белән бергә кушылып биегез. Хәрәкәттә бәрәкәт, диңгез астында яшәүче Альбина Фәтхиева иде бездә кунакта һәм без бергәләп биибез. Яңалык. Яңалыкларга да килеп җиттек. Бу атнаның иң кызыклы чараларыннан дайджест тәкъдим итәм сезгә. Казан җиңүгә омтыла. 2022 елның Европа яшьләр башкаласы исеме өчен көрәш бара икәнен ишеттегезме әле? Хәзерге вакытта финалда 5 шәһәр калды һәм шуның берсе Казан. 15 ноябрьдә Брюссель шәһәрендә һәр шәһәрнең презентациясе узачак һәм шуннан соң җиңүчене ачыклаячаклар. Татарстанның яшьләр сәясәтендә зур үзгәрешләр. Балалар оешмалары берләшмәсе рәисе, Сәләт клубы президенты алыша. Яшьләр актив рәвештә үз кандидатураларын тәкъдим итәләр, кемнәр сайланыр икәнен икенче чыгарылышта белербез. Журналист Роман Супер Рәсәйнең иң танылган рэперларының берсе Децл турында документаль фильм төшергән. С закрытыми окнами картинасының премьерасы 7 ноябрьдә булыр дип көтелә. Бу онлайн кинотеатрда күрсәтеләчәк һәм карау тулысынча бушлай булачак. Ә премьераны көткән арада, әйдәгез, алдагы сюжетны карап китик. Сәйлән проектының киләсе этабында сезне остаханәләр көтә. Бу моңлы сандугачлар Сәйлән проектының катнашучылары. Алар барсы да үзенчәлекле моңлы тавыш ияләре һәм татар эстрадасының булачак йолдызлары. Проект кысаларында аларга төрле остаханәләр үткәрелә һәм хәзер җырчы Айсылу Габдинова вокал буенча үз тәҗрибәсе белән уртаклаша. Балалар җырчының тәкъдимнәрен игътибар белән тыңладылар. Гомумән, мин Шаян ТВ каналында кунакта беренче тапкыр һәм мин шулкадәр шатланып кайтып китәм, чөнки балалар өчен, татар балалары өчен шулкадәр күп эш эшләнә. Балалар татарча мультиклар карагач, шундый шәп конкурсларда катнашкач, әлбәттә инде аларга татар теленә мәхәббәт балачактан ук бирелә дип уйлыйм. Ә балаларга килгәндә, берсеннән берсе ягымлы, матур, талантлы балалар, шулкадәр шатландым. Безнең мәдәниятебезнең, татар мәдәниятенең киләчәге зур икән. Амелия, син инде безнең финалистка һәм бүген сезнең мастер-класс үтте Айсылу Габдинова белән. Сиңа ничек ошадымы мастер-класс? Миңа мастер-класс бик ошады һәм Айсылу апага бик зур рәхмәт. Ә, сиңа бу киңәшләр э, булыштымы? Әйе, миңа бу киңәшләр э, бик булышты. Мин сиңа киләсе этапларга э, бик яхшы шулай әзерләнергә телим һәм дә инде җиңәргә. Зур рәхмәт. Һәм ахырында Айсылу Габдинова белән күмәк фотоларны ясамыйча калмадылар. Сез барыгыз да булдырасыз, сез шәп, сез җиңүчеләр! Дуслар, ә сез актив ял итәргә яратасызмы? Яисә өйдә телефон яки компьютерда уйнапмы? Менә хәбәрчебез Талия сезне мондый ялдан азат итәргә тырыша. Татарча Weekend сәхифәсендә ул сезгә тагын бер кызыклы урын әзерләде. Нинди икәнен күрәсегез килсә, алдагы видеоязма сезнең өчен. Сәлам, сәлам, сезнең белән Татарча Weekend рубрикасы һәм мин Талия. Ышандырып әйтә алам, минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Бүгенге ял төре үз эченә дөньядагы иң рәхәт әйберләрне берләштергән. Саф һавада йөрү, иң акыллы хайваннарның берсе белән якыннан аралашу, җиләс җилнең назлавын тою һәм бүтән күп төрле эмоцияләр кичерү. Йә, нәрсә турында сөйләгәнемне аңладыгызмы? Ие, бүгенге ялны без атлар белән аралашып үткәрәбез. Шул максат белән халыкара ат спорт комплексына, ягъни Казан ипподромына килдек. Ул Россиядә иң эресе һәм заманча дөнья дәрәҗәсендә җиһазландырылган ипподром. Бүген монда уннан артык ат үрчетелә. Алар арасында орел, рус, француз, Америка юртаклары, гарәп атлары, чиста нәселле сыбай йөри торган ат, татар токымнары һәм башкалар. Килгән кунаклар гадәттә танышуны экскурсиядән башлый. Аларга Татарстанда ат үрчетү һәм ипподром тарихы, ат спортының төрләре турында сөйлиләр. Төрле токымадагы атлар белән таныштыралар. Шулай ук бу акыллы хайваннарны сыйпап, ашатып карарга да була. Биредә атларга уңайлы яшәү өчен барлык шартлар да тудырылган. Алар өчен душ бүлмәсе, бассейн һәм хәтта солярий да бар. Камилка ханым, сезгә монда яшәү уңайлымы? Дәшми. Димәк, килешә. Руслар әйтмешли, молчание, знак согласия. Биредә сез атта йөрергә өйрәтү дәресләре дә ала аласыз. Ул тәҗрибәле инструктор күзәтүе астында уза. Прокат бүлегендәге атларга килсәк, алар кайчандыр ярышларда җиңү яулап, лаеклы ялга чыккан тәҗрибәле чабыш атлары. Һәр атның кеше кебек үз холкы бар. Шуңа күрә аның темперамент буенча тренерга да, жокейга да туры килүе мөһим. Кызлар, сез ак атка атланган принцлар әкиятләрдә генә була дип күптән өмет өзгән булсагыз, куандыра алам, алар әле ипподромда да калган икән. Ашыгыгыз! Аңладым, аңладым, сезне мондый ялның бәясе кызыксындыра. Бу сорауга да җавабыбыз әзер. Атта йөрергә өйрәтү дәресе 800 сум. Ат абзары буенча 15-20 минутлык экскурсия 100 сум. Һәм атны ашатырга алма яисә кишер. Димәк, 800 сум акча һәм ике алмага менә дигән итеп ял итеп була. Тәнегезгә генә түгел, җаныгызга да мең төрле сихәт ясыйсыгыз килсә, Казан ипподромы сезне көтә. Дуслар, күрәсезме, күпме мультфильм, әкият геройлары монда җыелган. Мин үземне чын әкияттә итеп хис итәм, чөнки бүген сказка фестивале уза. Начар һава торышы да безгә комачауламый. Әйдәгез, киттек. Эзләрең, сүзләрең, уйларымда Фестивальнең зоналары бишкә бүленгән. Беренче зона балалар зонасы. Монда төрле халык әкиятләре, аларның геройлары йөри. Шулай ук спорт зонасына да игътибар бирергә кирәк. Чөнки монда урам футболы буенча турнир да уза. Алга таба безнең фудкорт, анда аш-су, төрле эчемлекләр һәм әлбәттә инде безнең ачык сәхнә һәм үзәк сәхнә. Ачык сәхнәдә хәзерге вакытта татар группалары чыгыш ясый, ә инде үзәк сәхнәдә безнең тиздән Noize MC, Пелагея һәм башка җырчылар булачак. Һәм сюжет азагында калырбыз бергә. Әкият дөньясында яшибез икәү. Һәм сюжет Мондый фестивальләр бик кирәк, чөнки мондый бәйрәмнәрдә халык, ну, җәйди халык э, барганда күрә ала башка халыкларның әкиятләрен, башка халыкның э, кызыклы традицияләрен һәм аларны белеп, үзенә белән чагыштыра ала, үзенең традицияләре белән. Әлбәттә, шундый фестивальләр кирәк. Э, һәм э, ну, музыка ул э, бөтен халыклар өчен уртак тел, мин уйлыйм. Һәм музыканы бөтен кешеләр аңлый һәм тыңлый, ярата. Һәм бу безнең роль, шундый важный роль музыкантларның халыкларны берләштерергә. Язмыш һәм кайнар сулыш. Минем көндәшем бик көчле, ләкин мин җиңергә тырышам барыбер. Әйдә! Әйдә, әйдә! Финальный пятый бросок или уже было пять? Четыре. Финальный. Барысы да сатып алынган бу дөньяда гаделлек юк, дуслар. Балалар зонасында рәхәтләнеп күңел ачтым, уйнадым. Ләкин монда ничек кенә ошаса да, үзәк сәхнәгә юл тоттым. Ә, кызлар, егетләр, кемне күбрәк көтәсез әлеге концертта? Animal Jazz. Animal Jazz. Animal Jazz. The Hatters. Всех? Я молодец, Мунса. Кого больше всего ждете? Кемне көтәсез? Noize MC. Һәм сюжет азагында калырбыз бергә. Бу зур бәйрәмне чыннан да әкият дип атарга мөмкин. Чөнки килгән һәр тамашачы үзенең кумиры белән очрашу бәхетенә иреште. Димәк, монда хыяллар чынга аша. Залның бизәлеше, сәхнәдәге утларга карап, чыннан да без әкияттә идек дисәк була. Беләсезме, минем бер теләгем бар. Бу атна тизрәк узып китсен иде, чөнки сезне кабаттан күрәчәкмен. Сезнең белән мин Зөлфия булдым. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Татар яшьләре алга бар.